Әлеге мәл каникулдардан кызыу сорау. Вакытыгыз мавыктыргыз, фәһемле үтсен өчен без сезнең менән районыбызда узган мөһим тантана менән бүлешәсәкбез. Гафури районы Үтәк авылында билдәле шәхес Хәбибназар Хатлыков Әл-Үтәкия Тактаташ асылды. Был тантанага якташтарыбыз Тактаташтың авторы рәссам Илдар Гыйндулла улы Шәяхмәтов, Табын ырыуының кор башы Галим Ниязбай Булатбай улы Сәлимов һәм кунактар Әхмәтзәки Вәлиди исемендәге гимназия директор урынбасары Рифат Риф улы Әюпов, Галим Әхәт Гобәй улы Сәлихов, Урал башкорт халык үзәге рәисе Риф Исәнов, тугандары һәм ейәндәре килгәннәр. Тактаташты район советы секретары Рәшит Сәетгәрәй улы Мунасипов һәм авылдың иң олы кешеһе Наил бабай Мәхмүтов асты. Яшь буын балалары Хәбибназар Хатлыков турында нимә белә икән? Син Хәбибназар Хатлыков турында нимә беләһең? Ул Үтәк авылында тыуып үскән, зирәк бала булган, атаһының мәдрәсәһендә башлангыч белем алган. Хәбибназар Хатлыков башкорт халкының юлбашчысы, галим булган. Ничек уйлайһың, был Тактаташты ни өчен куйгандар? Onun исемен мәңгеләштерү өчен. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Amin. Фатиха сүрәһе менән башланып киткән Әл-Үтәки укыулары Калмырдин Галинур Зиннур улы, Сәлихов Әхәт Гобәй улы һәм башкаларның сыгыштары менән дәвам итте. Алмаз, был сүрәне укыганда һин ниндәй хис-тойгылар кисердең? Мин әлбиттә тугандым. Олы шәхестә яшәгән авылым менән горурланам. Тактаташ куелу менән авылыгызда үзгәрешләр күрендеме? Әйе, авыл матурланды, йорттарны буядылар, йыштырдылар, авылыбыз матур булып калды. Иң кызыклы мәгълүматлар шунда. Тауган авылының исемен үзенә псевдонимы итеп алып, китаптарын, фәнни эшләрен ошо исем астында бастырган. Хәбибназар Хатлыков Зәки Вәлидиҙең әсәһенең иң оло агаһы булган. Тимәк, ул Вәлидиҙең бабаһы. Гафури районының билдәле шәхестәренең береһе тураһында без бүген тагы ла күберәк белдек. Рәхимова Зарина, Ногайғолова Әмилә, Арсланов Алмаз, Тау-Тау хәбәр өсөн. Гафури районы Үтәк авылы.